Исәмсез, Ринас. Әйдә безне таныштырып кит әле үзеңнең кызыксынуларың белән. Син музыка белән шөгыльләнәсең, робототехника белән, самбо белән. Сиңа кайсысы күбрәк ошый? Бөтен шөгыльләр дә ошый. Әйдә башлыйк әле робототехникадан. Син аның белән кайчаннан бирле шөгыльләнә башладың һәм нинди уңышларга ирештең? Лего белән начал 5 яшьтә, обычный Лего. Соң мәктәптә 3-нче класста джигет клубына йөри башладым. Соң мәктәптә булды инде 5-нче класста. Мәктәптә башта мәктәптә йөрдем. Хәтта анда мәктәптә йөрим. Сиңа нәрсә бирә бу әйбер белән шөгыльләнү? Рәхәт. Рәхәтлек бирә, канәгатьлек бирәме? Икенче шөгыль турында сөйләсәк, спорт бит инде анысы, әйме? Спорт. Тэквондога кайчан килдең син? Тэквондога әйтеп бардым мин. Ничә яшьтә булды? Ничә яшьтә? 6-нчы класстан соң шулай булды. Самбо әйтеп тапты. 82-нче мәктәптә. Анда минем белән нык белемле кешеләр йөри. Һәм инде 3-нче шөгыль турында сөйләшсәк, булса музыка дидең син, әйме? Бас-гитарда минем. Монда мәктәптә музыка дәресләрен алып бара. Марат Валиев. Шулай. Сез инде төркем җыясыз, әйме? Төркемдә сез нинди музыкалар уйныйсыз, нинди төрдәге, нинди жанрдагы дип әйтик? Рок. Рок музыка. Heavy metal. Heavy metal, обычный рок, поп-рок. Шундый. Сиңа рок ошый, әйме? Кызыгай. Мен бүтәсен таңлар бар. Алай икән. Менә син бит инде һөнәр сайларга тиеш мәктәпне тәмамлаганда. Менә шу кайсы шөгылең буенча китерсең кебек тоела? Кайсын профессия дип сайларсың кебек? Шунда сайлам. Кем буласың алайса? Нинди профессия? Пока видеомонтаж белән шөгыльләнәм өйдә үзем. Монсы 4-нче юнәлеш инде моның. Дөресенче вакыт. Нинди программалар белән эшлисең? Sony Vegas'ta пока. Компьютерда алаймы? Программирование про. Ошыймсың? Кызыл булды. Менә шундый күп әйберләр белән шөгыльләнгәч, син бәлки социаль челтәрдә утырырга вакытың калмыймы, әллә каламы? TikTok, Instagram. Кала. Ник калмасын? Рәхәт утырам. Үзең видеолар төшермисеңме соң TikTok-ка менә мәсәлән? Юк, TikTok-ка анда башта аңларга кирәк, нинди кирәк. Именно отрасль нәрсә кеше карый, ничек аны подавать, ничек аны бирергә, ничек аның белән эшләргә, ничек акча эшләргә. Болай үзең кемнәрне, кайсы блогерларны карыйсың? TikTok-та мәсәлән. TikTok-та белә дә карам, YouTube-та ITP-дә кызык кеше. Тагын нәрсә, радио тапок, музыка буенча кеше. Стас ай как просто. Безнең менә Көмеш кыңгырау газетасын укучыларга, безнең видеоларны караучыларга нинди дә булса теләкләрең бармы? Нәрсәләр теләр идең син аларга? Балаларга. Китап укырга нык кирәк. Син укыйсың китапны? Мин укыйм, көндә укыйм. Нинди китаплар укыйсың? Хәзер Лермонтовны укыйм, Герой нашего времени дигән. Мәктәп программасын укыйсыңмы, әллә аннан тышта укыйсыңмы? Аннан тышта укыйм. Программирование китапларын да укыйм. Хәзер моны укып бетергәч, сценарий буенча китапны укырга. Ярар, бик зур рәхмәт сиңа. Тагын теләкләр бармы син китап укудан башка? Үзегезгә ошаган әйберләр белән шөгыльләнегез. Рәхмәт бик зур, яме.